Хайырлы кеш, тура эфирда яңалықтар шығарылышы сіздің білән Рузиль Мингалимов. Алға таба бүгінгі төп темалар хақында. Төпләрдә законсыз рәвештә алкоголь сату очракларын булдырмас өчен декада үткәрелә. Инспекторлар белән рейдка Гүзәл Шихапова чыкты. Эшмәкәрләр өчен менә дигән мөмкинлек. Шолда робототехника үзәге ачылды. Төзелеш буласын аңлатан кыймаларны алдылар, төзүчеләр китеп барды. 39-да 13 йортында яшәүчеләр агачлыкны саклап калуга иреште. Үзе елмаючан балалар һәм өлкәннәр белән уйнарга ярата. 3 яшьлек Андрей әти-әни назын көтә. Әлеге чараның беренче тапкыр үтүе, ләкин ул дәвамлы булырга тиеш. Шоуның каләм әһелләре беренче тапкыр ифтар ашына җыелды. Дини мәҗлестә Ләйсән ханова булып кайтты. 4-нче каттан егылып төшә. 2 яшьлек малай тәрәзә төбенә менеп, чебен-черкидән саклану өчен куелган челтәргә тотына. Нәтиҗәдә Зәп бистәсенең 18-дә 10 йортында аянычлы хәл. Баланы беренче булып урамнан узып баручы хатын-кыз күреп ала, тиз арада табиб чакырта. Бала хәзер Камын балалар медицина үзәгендә. На данный момент ребенок находится. Бала хәзер реанимациядә, аның гомеренә куркыныч янамый. Малайның уң кулы умрау сөякләре сынган. Шәһәрдә эшмәкәрләр өчен мөмкинлекләр артты. Хәзер эре һәм кече бизнес вәкилләре, крестьян хуҗалыклары үз проектларын чынга ашырганда роботлаштырылган комплексларда эшли алачак. Бүген Шолда индустриаль паркның беренче резиденты, прототиплаштыру һәм робот техникасы үзәге ачылды. Робот техникасы үзәгенең беренче мәйданы ачылды. Бирдә 4 җайланма урын алган. Инде бүген үк үзәктә эшләргә теләк белдерүче эшмәкәрләр бар. Робот техникасы үзәге бизнесменнар өчен уңайлы булачак дип ышандырды икътисад министры. Мы не заставляем предпринимателей. Без эшмәкәрләрне конструкция һәм инженерлык белән шөгыльләнер өчен станок сатып алырга мәҗбүр итмибез. Алар бирегә килеп эшли ала. Бу очракта бизнеста алга китәчәк. Әгәр эшмәкәрләр бу җайланмаларны үзләре сатып ала башласа, алар җитештергән продукция да кыйммәтрәк булыр иде. Бирдә исә кулай бәягә товар ясау өчен мөмкинлекләр тудырылган. Мало среднее предприятие имеет. Кече һәм урта оешмалар тәҗрибәле булуларына да карамастан доллар курсы күтәрелү сәбәпле бу җайланмаларны сатып ала алмый. Без әлеге кыйммәтле станокларны бушлай яки арендага куллануга биреп торабыз. Үзәктә җитештерү процессын автоматлаштырырга теләгән оешмалар эшли алачак. Белгечләр идеядан башлап проект әзер булганчы ярдәм итәргә әзер. Я думаю, та доля малого бизнеса, который сегодня имеет место быть в городе Набережные Челны, более 30%, она объективно будет расти. Тогда для чего все это дело делать? Президентом Республики Татарстан поставлена задача для города Набережные Челны эту долю в ближайшие годы увеличить до 50%. Әлеге үзәк шәһәрдә яңа эш урыннары булдырырга да ярдәм итәчәк. Шаллы индустриаль парк бинасында аның икенче мәйданы да ачылу көтелә. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Шаллы ТВ, яңалыклар. Робот техникасы үзәгеннән тыш Шолда башка социаль объектлар да ачыла. Узакламый элеватор тавында яшәүчеләр яңа фельдшер-акушерлык пунктына йөри башлаячак. Ул Спартаковская урамында урнашкан. Моңа кадәр шәһәрдәшләр шактый ара узып, шәһәр хастаханәләренә йөрергә мәҗбүр иде. Яңа пунктны хәбәрчебез күреп кайтты. Моңа кадәр элеватор тавы медицина пункты менә бу бинада иде. Хәзер ул эшләми дияргә була. Яңа пункт бер атна эчендә җыелды. Элеватор тавында нигездә өлкәннәр яши. Алар бигрәк тә аның тизрәк ачылуын көтә. Җиткереп әйбәтләп куйсалар, әйбәт була инде элеватор тавында торучыларга. Монда карчыклар да торалар инде, бик күп кенә карчыклар, бабайлар. Безгә медпункт бик кирәкле. Улы кешеләр улы күпердән йөри алмыйлар, яңа күпердән. Онда бик куркыныч, биек. И безнең улы кешеләргә менә монда медпунктка уколга, лекарстволарга килергә бик җайлы. Медицина пункты булдыру 3 миллион сумга төште. Бу эш сәламәтлек учрежденияларын яңарту программасы нигезендә башкарылды. На сегодняшний день выполнены работы. Биредә инженерлык челтәрләре сузылды, фундамент салынды, төзү эшләре тәмамланды инде. Хәзер җиһазлар урнаштырасы гына калды. Фельдшерлык-акушерлык пункты августта ачылыр дип көтелә. Хәзер сәламәтлек саклау идарәсе биредә эшләү өчен медицина хезмәткәрләрен эзләү белән мәшгуль. Айгөл Яносова, Ксения Антонова, Шолла ТВ, яңалыклар. Законсыз рәвештә спиртлы эчемлекләр сату белән көрәшү максатыннан Татарстанда 10 көнлек игълан ителде. Ул 20 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Инспекторлар участок вәкилләре башкарма комитет белгечләре белән берлектә сәүдә урыннарында законнарның үтәлешен тикшерә. Комиссия кибетчеләрне дә, эшмәкәрләрне дә бу хакта алдан кисәтми.
Кибетлерде закон үтелеме? Редка хабарчыбыз Гүзәл Шихапова да кушылды. Продажа алкогольной продукции с 10 часов вечера до 10 часов утра запрещена. Вы это знаете, да? Яңа шәһәрдә 4-13 адресы буенча сыра сатулары турында халык контроле сайтына шәһәрдәшебез хәбәр иткән. Шул сәбәпле инспекторлар әлеге кибетне тагын бер тапкыр тикшерергә булды. Иртәнге 10-га кадәр алкоголь сатып алучылар күренмәде. Ни өчен сездән зарланалар дигән сорауга кибетче гадәттәгечә гаепне үзеннән төшерде. Ну, я не знаю. Я вообще здесь работаю недавно только. Өлкән сатучы исә кибетне ни сәбәпле тикшерүләрен аңлый да алмады. Тыелган вакытта бер генә исерткеч эчемлек сату факты ачыкланса да, штраф салыначагын сатучы белми кебек. Инспекторлар бу кибетне алга табада контрольда тотачак. Декада кысаларында 17 июньдә гамәлгә кергән законның үтәлешен дә тикшерәләр. Аның нигезендә йортларда урнашкан кибетләргә керү урыны подъезд ягыннан булса, спиртлы эчемлекләр сатырга ярамый. Комсомол үзәк районнарында закон бозучылар юк дип белгечләр. Иртәгә исә автозавод районындагы сәүдә урыннарын тикшерәчәкләр. В данный момент нарушение. Әлеге закон бозу очраклары юк. Эшмәкәрләр я исерткеч эчемлекләр сатмый башлый, яки кибеткә керү урыннарын икенче яктан ясый. Бу законны үзәк районда 17 комплекста урнашкан 2 кибет бозганлыгы теркәлгән иде. Хәзер анда алкоголь продукциясын конфискацияләделәр. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Шаллы ТВ, яңалыклар. 39-да 13 йорты ишек алдында төзелеш буласын аңлаткан кыймаларны алдылар. Бу хакта безнең редакциягә әлеге йортта яшәүчеләр үзләре хәбәр итте. Биредә административ көнкүреш бинасы салмакчылар иде. Шәһәрдәшләр төзелешкә шунда ук каршылыкларын белдерде. Йорт янында чиратлашып кизүдә тордылар. Башкарма комитет исә аларны яклап чыкты. Биредә төзелеш эшләре майда ук туктатылды, җиргә кадалган казыкларны гына аласы калган. Хәзер инде тынычлап яши алабыз ди 39-да 13 йортында яшәүчеләр. Вот в субботу, совершенно недавно. Шимбә төзелеш урынына эшчеләр килде, без куркып урамга йөгереп чыктык. Алар кыйманы сүтер өчен килгәннәр булып чыкты. Шәһәрдәшләр төзелешне булдырмас өчен пикетлар оештырды, чиратлап кизү торды. Төзүче компания йорт янындагы 70-тән артык агачны кисәргә җыенган иде. Төзүчеләр һәм 39-да 13 йортында яшәүчеләр арасында низах ярты ел дәвам итте. Данному застройщику это распоряжение об аннулировании. Төзүче компанияга рөхсәт кәгазе гамәлдән чыгарылды. Бина шәһәрдәшләргә кирәк түгел икән, без алар теләгенә каршы килә алмыйбыз. Башкарма комитет җитәкчесе әлеге төзелешне туктату турында карар кабул итте. Компаниянең документларында да төгәлсезлекләр ачыкланды. 39-да 13 йортында яшәүчеләр исә актив булулары аркасында агачлыкны саклап калуга иреште. Айгөл Янасов, Ксения Антонова, Андрей Рачеев, Шаллы ТВ, яңалыклар. Утыргычлар һәм декоратив агач куаклар урынына чүп өеме. Сүз Колизей ял паркы турында. Шәһәрдәшләр безнең редакцияның кайнар элемтә телефона шалтыратып шуны хәбәр итте. Аларны парклар һәм скверлар йылында да Колизей паркының игътибарсыз калуы борчый. Паркның бүгенге хәлен хәбәрчебез күрде. Колизей паркында шүп түрдән үк башлана. Бирдә көнкүреш калдыкларында, төзелеш калдыкларында күрергә мөмкин. Һәм бу парклар һәм скверлар йылында шулай. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда, парк бирдәге күңел ачу үзәге ябылганнан соң шундый хәлгә төшкән. 20 ел элек, менә мин монда уже 20 ел яшим, 20 ел монда шундый яхшы парк иде. Чиста, мотор, һәрвакыт убирали, ештыралар иде бик яхшылап. 16 комплекс, как бы ул считается бу. 16 комплекс, менә без монда 16 двор. Анда кирәгә мөмкин түгел даже. Анда и алкоголиклар, мен хотя исполкомга несколько раз ул турыда обращаться итеп карадым инде. Ну, по-видимому, кемгә кирәк түгел. Кичке вакытларда шушы паркта машиналар җыела, яшьләр ишеп утыра. Без балалар белән урамга чыккач, балалар просто шуны күреп үсәләр. Менә шул ниләр булмасын иде. 2015 ел парклар һәм скверлар елы дип игълан ителде. Хәзер Татарстанда яшел зоналарны төзекләндерү буенча күләмле эш башкарыла. Шалдагы 9 парк эчендә 136 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Тик Колизей паркы бу исемлектә юк. Тик шулай да шәһәрдәшләр бу зонага да игътибар көтә. Алар һич югы киләсе ел бюджетында паркны төзекләндерү өчен финанслар бүленәчәгенә өметләнә. Лесен Ханова, Ксения Антонова, Шаллы ТВ, яңалыклар. Шаллы ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Берничә минутка рекламага бүленәбез, ул бик тиз узар. Безнең телеканалда калыгыз. Үзе елмаючан балалар һәм өлкәннәр белән уйнарга ярата. 3 яшьлек Андрей әти-әни назын көтә.
Әлеге чараның беренче тапкыр үтүе, ләкин ул дәвамлы булырга тиеш. Шоуның каләм әһелләре беренче тапкыр ифтар ашына җыелды. Дини мәҗлестә Ләйсән Ханова булып кайтты. Хөрмәтле дин кардәшләр, Хәләл центр сезне изге Рамазан ае белән котлый һәм үзенә чакыра. Биредә дини әдәбият, хәләл косметика, парфюмерия, азык-төлек һәм мөселманнар өчен киемнәр тәкъдим ителә. Хәләл центр, Яңа шәһәр 27-09А. Рамазан ае мөбарәк булсын. Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. Скидка минус 40% в империи сумок на все. Только 16 июля. ТЦ Палитра, ТЦ Алтынай. Скидка 40% в империи сумок. Когда я вырасту, я буду строить огромные машины, как папа, потому что дедушка говорит, что только вместе мы сила, мы и наша земля. Как изменить мир? Мы вместе делаем это каждый день. Ради будущего наших детей. Ради нашей счастливой жизни. Просто посмотри вокруг. Это наш Татарстан. Мы сделали это вместе. Каждая маленькая победа – это шаг к большому успеху. Шагая вместе, мы и наша республика становимся первыми. Первыми во всем. Мы можем. Мы вместе. Ураза гайт уңайыннан Шолы ТВ каналы телевизор караучыларга бүләк әзерләй. 17 июль кичке эфирда бары татар тапшырулары гына. 18 сәгать 25 минутта Еллар программасы. Тапшыруның кунагы Җәмигъ мәчете имам хатибы Мәлик хәзрәт Ибраһимов. 18 сәгать 50 минутта Кыйбла программасы. Ураза гайтеннән тулы репортаж. 19 сәгать 10 минутта безнең җырчы телевизион конкурсының финал концерты. Бәйрәм кичен Шолы ТВ каналы белән бергә үткәрик. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Сезнең белән туры эфирда Рузил Мингалимов. Алдагы сюжетыбыз 3 яшьлек Андрей турында. Ул церебраль паралич белән авырый. Балалар йортында тәрбияләнә. Яңалыклар новости тапшырулары кысаларында әни кирәк дип исемләнгән проектыбызның максаты сабыйларны гаиләле булуда ярдәм итү. Андрейны бүген шөгыльләр әллә ни кызыксындырмый. Көне буе яңгыр ява, һава шартлары балага да тәэсир итми калмый. Шулай да малай акрынлап уйный башлады, кәефе яхшырды. Инструктор сүзләренә караганда, ул әлегә мөстәкыйль йөри алмый, тик шулай да сәламәтлегендә алга китешләр бар. Он очень активно ползает. Ул бик яхшы үрмәле, баскычларда менеп төшеп йөрергә ярата. Безнең шөгыльләр эмоциональ үтә. Андрей бик теләп тупларны ыргытып уйный, атыңышларда атына. Андрейга 3 яшь ярым, аны бирдә балалар да, өлкәннәр дә бик яраталар. Ул безнең бик хәрәкәтчән малай, ягымлы малай. Уйнарга ярата, тавышлы уенчыклар белән, музыкаль уенчыклар белән уйнарга ярата. Машиналарны тәгәрәтеп уйный, үзе машиналарда йөрергә ярата, качелеләрдә селкенергә ярата. Ашый үзе, палакны тотып үзе ашый. Чашкадан үзе компотларны чәйләрен эчә. Балалар белән, зурлар белән контактка кереп, алар белән уйнарга ярата. Балалар йортында шөгыль күнегүләр көн саен үткәрелә, нәтиҗәләр дә юк түгел. Тик тәрбиячеләр әйтүенчә, малайның гаиләсе дә булса, алга китеш тагы да яхшырак булыр иде. Андрей язмышы белән кызыксынучылар экраннарда күрсәтелгән телефон номерларына опека бүлегенә шалтырата ала. Ләйсән Ханова, Илнар Харисов, Шолы ТВ яңалыклар.
Рамазан айы рубрикасы қысасында ислам дүниясы яңалыклары белән таныштыруны дәвам итәбез. Шулда беренче тапкыр журналистлар өчен ифтар ашы оештырылды. Дини мәҗлес шәһәребезнең төрле басма һәм телерадио компанияләрендә эшләүчеләрне бергә җыйды. Урыннан хәбәрчебез Лейсан Ханова репортажы. Бүген әлхәмдүлилләх менә без Шалла җирлегендә әле беренче тапкыр менә шушы сезнең белән радио, телевидение, матбугат чараларыннан булган журналистлар белән беренче мәртәбәсеннән белән ифтар кылабызлар бит тарихи вакыйга. Ифтар ашы медиа филиаллары Чаллы ТВ телерадиокомпаниясы һәм Шәһри Чаллы газетасы редакциялары башлангычы белән оештырылды. Тәкъдимне башка редакциялардан коллегалар, ветераннар күтәреп алды. Нәтиҗәдә залга шактый кеше җыелды. Масса күләм мәгълүмат чараларында эшләүчеләр яңалыкны сөенеп кабул итте. Соңгы елларда яшьләр бик күп дингә тартылалар бит инде. Мәчетләргә сыймыйлар, хәтта гаит бәйрәмнәрендә, урамнарда утырып укыйлар, Мәскәүләрдә күрсәтәләр. Минемчә бик кирәктер. Берләштерә кешене. Дин бит ул безнең дин аеруча чисталыкка, паклыкка өйрәтә, изгелеккә генә. Менә мин әле авылдан килдем, көн сайын мәчеттә ифтар ашы уздыралар. Менә бүген дә бик шатландым, чөнки журналистларны ифтар ашына чакырылган. Бу ифтар ашына мөселман диндә булган барлык журналистларда булса, бигрәк әйбәт булыр иде. Бүгенге ифтар мәҗлесе бигрәк тә кирәкле дип уйлыйм, чөнки һәрбер кеше бу дөньяга үзенең әхлаки дөньясы белән килә. Һәрбер кешенең үз йөрәгендә үзенең Алласы бар, үзенең дәрәҗәсе бар. И бу шундый ифтар мәҗлесе ел саен үткәрелсә бигрәк тә яхшы булыр иде. Чөнки бу безнең өчен аралашу, бу безнең өчен чиста көн булырга тиеш дип уйлыйм. Коллегаларыбыз арасында эш тыңгысыз һәм катлаулы булуга да карамастан, ураза тотучылар да шактый. Ифтар эшләрендә катнашу икләтә савап диялар. У тебя уже появляются какие-то внутренние силы. Ураза тотканда эчке көч арта, ашысы да, эчәсе дә килми. Ә инде кич белән авыз ачканда ризыгның тәме арта, хәтта гадәти су да күпкә татлырак тоела. Авыз ачканнан соң коллегаларыбыз хәзрәтләр белән бергә намазга басты. Ифтар ашында шәһәрнең имам-мөхтәсибе Әлфәс хәзрәт, Җәмигъ мәчетенең имамы Мәлик хәзрәт тә катнашты. Алар вәгазьләр укыды, үзләренең фикерләрен ирештерде. Хәерле башлангыч булсын. Киләчәктә без өметләнәбез, менә әле әйттек, сөйләшкәндә дә алда бәйрәмнәр күп, Корбан гаете бар. Киләсе ел Аллаһ насип итсә киләчәк. Шуңа күрә менә мондый мәҗлесләрне үткәрергә кирәк. Менә бигрәк тә dini мәҗлесләр, чөнки ул безнең асылыбыз, безнең әби бабаларыбыз шушы юлны сайлап алганнар. Каләм әһелләре, телерадиокомпания хезмәткәрләре берләшү милли журналистика үсешенә этәргеч булырга тиеш. Ифтар ашын оештыручылар фикеренчә, әлеге чара Чаллыда киләчәктә матур гадәткә әйләнсен иде. Киләчәктә дә мондый чараларны үткәрергә кирәк. Менә күреп торабыз, бер-беребез белән аралашабыз, уртаклашабыз. Әле мәсәлән башыгына киләчәктә әле күп төрле идеялар булыр, бәлки безнең башка төрле коллегаларыбыздан, хезмәттәшләребездән. Без рәхәтләнеп аралашабыз, инде күптән күрмәгән коллегаларыбызны бүген күрдек һәм ышанып каласы килә. Бу әлбәттә әлеге чараның киләчәге булыр дип, инде киләсе елларга әлеге күркәм бәйрәм тагын да зуррак масштабларда, тагын да күбрәк кунаклар һәм тагын да күбрәк безнең коллегаларыбыз белән үтәр дип. Ифтар ашы күңелләрне сафландырды. Киләсе елда ул тагы да күбрәк коллегаларыбызны берләштерсен иде. Мәҗлестән һәркем шундый теләк белән таралашты. Лейсан Ханова, Арыт Закиров, Чаллы ТВ яңалыклар. Һәм ураза тотучылар игътибарына. Бүген Рамазан аеның 28-нче көне. Иртәгә сәхәр ашау төнге 1 тулып 7 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу исә 20 сәгать 4 минутта. Тоткан уразаларыбызның савабына ирешергә язсын. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карагыз. Шулай ук көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14 һәм 16 сәгатьләрдә Чаллы ТВ ТВ-центр каналында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Мин Рузия Мингалимов белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.